Кырымда Русия хәрби көчләренә кушылырга теләмәгән диңгез буе хәрби саклану көчләре гаскәрләре һәм аларның гаиләләре Перевальный базасыннан китте. Кәефләре яхшы дигән булып, алар 2 апрель көнне Одессадагы яңа базаларына күченде. Бригаданың 150ләп хәрбие Украина хәрби көчләренә тугрылык саклап Украинага киткән. Берничә хәрби Кырымда Русия гаскәрләренә хезмәт итәргә калган. Әфганстан саклану министрлыгы хәрбиләрнең 5 апрель көнне үтәчәк президент һәм вилаят шураларына сайлаулар вакытында илдә иминлекне саклауга көче җитәчәк дип белдерде. Министрлыкның матбугат вәкиле сүзләренә караганда, милли әфган гаскәрләре элекке сайлаулар белән чагыштырганда хәзер яхшырак өйрәтелгән һәм җиһазландырылган. Илнең 49 ерак төбәгенә хәрбиләр җибәрелгән. Пакистанда Талибан яклы бер фирка уздырган конференциядә көч куллануны туктатыр өчен сугышчылар белән сөйләшүләр уздыру кирәклеге турында әйтелде. Җыенны Җәмәгать әл-Ислами оешмасы уздырган. Чыгыш ясаучылар илнең асаба халыклар яшәгән җирләрендә Пакистан армиясенең чаралары вазгыятьне тагын да катлауландыра гына дип белдерде. Таҗикстанның көньягындагы Кулып шәһәрендә яшьләрне армиягә озату юласы булды. Табиблар 70 ир-егетнең 54-ен хәрби хезмәткә яраклы дип тапты. Калганнар дәваланырга хастаханәләргә җибәрелде. Таҗикстан армиясенә яшьләрне урамнан тотып җыялар. Таҗик президенты Эмомали Рахмон хәрби хезмәткә теләсә кемне җыюны туктатырга чакырды. Казакстанның Астана шәһәре шурасы каршына Алтын Шервалиева исемле бер пикетче чыгып, үзе торган җирнең затлы виллалар салу өчен алынганына протест белдерде. Аны шунда ук полиция алып китте. Казакстанда еш кына кыйммәтле булган җир кишәрләрен алыр өчен йортларны җимерү очраклары була. Моның өчен йорт хуҗалары тиешле компенсация алмый. Кара халык, осы бейбітчілік өмірде. Кыргызстанда яңа төзелгән милли оппозиция хәрәкәте 10 апрель көнне хөкүмәтнең Бишкекнең үзәк мәйданында урам җыеннары уздыруны тыю карарына протест белдерергә чыгачак. Бишкек мәхкәмәсе 2010 елда Корманбек Бакыевның президентлыктан төшерелүе билгеләнгән апрель аенда урам җыеннарын Горький паркында оештыру мөмкинлеген биргән карарын кабул иткән иде. Бош прокуратурада бу карарга каршы чыгып, шәһәр хакимиятләрен аны гамәлдән чыгаруны таләп итә. Бийлик менән сөйләшүгә утыруга даярбыз дип бир тапшырып билдирүләр жасады. Төркмәнстан хөкүмәте 2017 елда узачак Азия спорт уеннарына багышланган шигарләр һәм символлар күргәзмәсен ачты. Ашгабадта ачылган бу чарада факел, медаль дизайннары һәм спорт корылмаларының модельләре күрсәтелгән. Төркмәнстан бу спорт уеннарын уздыруга берничә миллиард акча тотачак. Шул санда 2 миллиард 200 миллион долларга яңа һаваланы төзеләчәк дип планлаштырыла.